Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Узган юлы без бергәләп Гадилә Сабировага булыштык. 8 яшьлек Марсель Моратшин да ярдәмгә мохтаҗ. Малайның колаклары ишетми, махсус аппарат сатып алырга кирәк. Слоник. Кажется, слоник молодец. Марсель Моратшинга сүзне аңлау өчен нык игътибарлы булу зарур. Ул махсус сыйныфка йөри, логопед белән шөгыльләнә. Төсләр һәм саннарны аерырга өйрәнә. Күнегүләр вакытында аның начар ишетүен ачыклаганнар, кайбер авызларны бөтенләй ишетми. Без бардык консультациягә сурдологка, радио звука дигән хибеткә бардык, карадык. Менә бу слуховой аппаратларны кигереп күрсәттеләр. Болеро дигән аппарат, слуховой аппарат. Ул более шундый кыйбат дигәнди. Шул аппаратны кигәчтән бала топтан калды да, тыңлап тора, үзенә күрә елмая, безгә карый, врачка карый. Марсель вакытыннан алда туган, табиблар Даун синдромы диагнозын куйганнар, соңрак сәламәтлеге начарлана. Баланың ишетмәүлеге кызганычка каршы быел гына 1нче класска укырга кергәч кенә билгеле булды. Һәм кайбер укытучының сөйләгән сүзләрен ишетми бала, кайбер дуслары белән аралашканда сүзләрне ишетми. Шуңа күрә, әгәр дә бу авырлыкларын ничек тә булса җиңеләйтергә мөмкинлек булса, бик яхшы булыр иде. Хәзер Марсель актив яшәү рәвеше алып бара. Футбол уйнарга, бассейнда йөзәргә, саф һавада йөрергә ярата. Балалар мода театрына йөри. Дөрес, аңа яшьтәшләр белән аралашу авыр бирелә. Нуждаются в слуховых аппаратах с новыми технологиями, которые обеспечивают более четкое звучание речи. Сүзнең төгәл яңгыравын тәэмин итүче яхшы ишетү аппараты кирәк. Ул баш миенә тавышларны җиңелрәк үзләштерергә булыша, сөйләмнең ныклыгын тәэмин итә. Шулай ук тирә-юньдәге артык тавышлардан саклый. Заманча ишетү аппаратлары 268 мең сум тора. Гаиләнең бу кадәр акчасы юк. Без Марсельгә бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.